Ушыгы үшін тегермеш арбалар жетіштіруден башланган юл аларны күккә күтәрә. 1935 елда самолетлар үшін чаңгы эшлиләр, 41-дә монда Ленинград заводы эвакуацияләнә. Ул чакта 11 мең җиңел түнге бомбардировщик эшләп чыгаралар. Юбилейны завод яңа цехлар белән каршылый, бу сыйфатта да эш тизлегендә дә чагылыш таба. Алда менә бу детальне эш станок кирәк иде эшләргә. Сверлить итәргә монда, фрезеровать и токарный. Ахар бөтенсенә менә бер станокта эшли. Полностью модернизация ясады. Яңадан кешеләрне укытып, бу мөмкин инде тырышып эшлиләр. Минем үземнең цех тәүлек буе эшли 21 сәгать. Эш барышы автоматлаштырылган, хәтта складта детальләр сайлаганда да. Бу ТСДшка белән операторлар сайлап алганда эзләмиләр кая нинди деталь ятканын. ТСДшкада күренә ничәнче ячейкадан нинди деталь күпме количествода алырга кирәген. Завод станоклар детальләр белән генә яшәми. 80 ел дәвамында биредә династияләр белән эшләүчеләр дә шактый. Вертолетный заводта кайнана белән кайната эшли. Һаваны яратканга диммесең инде. Казанда эшләнгән вертолетлар гомумән алганда дөнья буйлап 50 миллионнан артык сәгать очкан. Завод үз тарихында 12 меңгә якын очкычны йөзләп илгә җибәрә. Бүген биредә җиңел ансатлар легендар Ми-8 һәм өр-яңа Ми-38 җитештерелә. Һәм менә заводның тагын бер яңалыгы ансат Аурус. Бу VIP пассажирлар өчен ясалган вертолет. Ел ахырына беренче очкычны кулланышка тапшырырга ниятлиләр. Медицина өчен дигән вертолетны камилләштерәләр, авыруны хәзер салонга бер генә хезмәткәрдә күчерә ала. Бүген алар ясаган 80 ансат вертолеты ил төбәкләрендә оча. Биредә вертолетларны җыялар да, алар белән идарә итәргә дә өйрәтәләр. Менә бу ансат тренажеры әле яңа гына алынган. Биредә барысы да нәкъ чын очу вакытында кебек. Летчик хаталарын именно бу тренажерда ясый. А уже настоящий вертолетта, чын вертолетта утырганда, ул хаталар уже үткән була. Һава транспортының мөмкинлеген арттыралар, йөкне салонга түгел, тышкы якка урнаштыру, зур сулыклар өстеннән оча алу. Машина не останавливается. Машина бер урында гына тормый, даими камилләшә бара. Өстәмә ягулык бага куелачак. Ансатның очу вакытын 500 километрдан 640-ка җиткерергә исәп. Өстенлекле юнәлеш яңа Ми-38-ны чыгару, аны җитештерү буенча 2022 елга кадәр исәпләнгән килешү бар. Киләсе 10 елда якынча 200 шундый очкыч кирәк булачак. Гөлнар Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.